Hayırlı kеш, эфирде яңалыклар, студияда мен Римма Абзалова бүгінгі шығарылышта. Шүпне қоя қоярға район үзәгендә яшәүчеләр шүпне алып китмәүләрен назарлана. 35 елга беренче тапкыр Симәк авылында озак еллардан соң беренче тапкыр Сабан туйы үтте. Алдынгылар алга иде. Урман иле лагерында икенче смена ачылды. Хәзерләргә һәм башка вакыйгалар хакында тулырак узган елларда район үзәгендә шүп җыелмады. Мөслимнең һәр урамында капка төбе сайын шүп капчыклары каршы алды. Шүп өемнәре кайбер урамнарда әле бүген дә күренгәли. Мөслимин форумга райондашларыбыз ярдәм сорап мөрәҗәгать итте. Төшкә кадәр машина көтеп араган халык ахырда арып кайсы берсе шүпләрен кире ихатага кертте. Кертелми калган шүп капчыкларын кошлар яисә хуҗасыз этләр тишкәләп йыртып бетерде. Нәтиҗәдә кайбер урамнарда шүпшәр таралып ятты. Безнең урам график буенча воскресенье иртәнге 8-дә иде гомер буе. Соң булса да алып китәләр. Обедкамы, кичкәрәкме? Хәзер понедельник җитте, алып китмәделәр. Бүген иртәнге 5-тә торган идем, карга шәүкә сырып алган урамны. Без бит инде әллә нәрсә таләп итмибез. Бу договор кылып, менә без шүп чыгарган өчен түлибез. Алар үз услугаларын оказывать итәргә тиеш. Безнең иҗат төркеме урамнарга чыккан көнне күп кенә урамнарда шүп капчыклары машина көтеп тилмерә иде. Бу көнне ниһаять кайбер урамнарга шүп җыю машинасы да килде. Халык ничә көннәр җыелган шүпләрен чыгарды. Мина кенәгәт булам инде, потому что атнасыйн, воскресенье көне килә инде, бик аккуратно эшләр майлар инде. Син җитешмәсә, алар киләләр булышалар инде. Ну була шундый хәл инде. Ну техника ваталгач инде. Туябыз инде. Үзебезнең шупны кыттык инде. Субханалла, чиста булды инде. Хәзер что уж истикәч җыгырдык, тапшырдык инде. Бик әйбәт, рәхмәт инде. Работа грязная. Хәл кеше риза булмый инде шундый эшкә инде. Барга рәхмәт итәм инде. Киләләр. Шүп җыелмауның төп сәбәбен белешергә теләп, Гринта җәмгыятенең Мөслим районы буенча вәкиле Илфак Рахмаевка телефон аша элемтәгә чыктык. Безнең белән очрашырга теләк белдермәсә дә, элемтә аша шүп җыю машинасының шимбә-якшәмбе көннәрендә килә алмауының төп сәбәбен машина йөртүчеләр җитмәү дип хәбәр итте ул. Әлбәттә, андый проблема да бардыр. Шулай да билгеле графикка өйрәнгән авыл халкына шүп җыелмау хакында алдан хәбәр ителсә, уңайлырак булыр иде. Урамда таралып ятучы шүпшәр да барлыкка килмәс иде. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Контракт белән хезмәт итүчеләргә түләүләр күләме артты. Хәзер 1,5 млн сумга кадәр акчалата түләү алырга мөмкин. Татарстанда яңа батальон тупланды. Батыр шушы көннәрдә алар махсус хәрби операциягә озатылды. Батальон турында Раул Мөэминов әзерләгән материалда. Туганнарның сугышчыларны фронтка озату мезгилләре берсен-берсе җибәрмәс кебек. Чтобы он живым вернулся домой. Вот наш братишка, иди сюда. Вот братишка родной. Его им мы сегодня провожаем. Что победа за нами. Самое главное. Бүген алар өйрәнүләргә китә. Аннан соң иң зур контрактниклар төркеме 100 кеше фронтка. Төп өлеше Татарстанда тупланган Батыр батальонына. Станислав Раецкий Әлмәт шәһәреннән махсус хәрби операциядә аның танышлары юк. Барысын да үз күзләре белән күрәсе килә. Жена поддержала, она молодец. Дочка, ей 4 годика, сказали, что я уезжаю в командировку, то есть я вернусь, как бы она ничего. Ну, родители, мама, папа, там бабушка, дедушка, сами понимаете, там слезы и все, только слезы. Больше ничего. А так поддержали все хорошо. Станиславның сугышчан тәҗрибәсе юк, әмма ул борчылмый, өйрәнергә әзер. Батальонда ул төзәүче булачак. Решил пойти добровольцем, потому что, как всегда говорю, кто кроме нас. То есть пока есть мы такие добровольцы, будет все хорошо, спокойно в стране. Боевой опыт придет точнее, у меня там. Я могу также всему научиться, и все будет нормально. Без страха ничего такого нету, наоборот, как бы охота все побыстрее это начать, быстрее приехать, быстрее обучаться и быстрее туда. Мы же знаем, куда идем, зачем бояться. Если бояться, будешь переживать, будешь что-то делать не так, выполнять не те приказы из-за страха. То есть не надо бояться. Бүген Татарстаннан гына түгел, Россиянең башка төбәкләреннән дә сугышчылар китте. Владислав Оренбург өлкәсеннән махсус хәрби операциягә китүен туганнары һәм дусларына соңгы мизгелләрдә генә әйткән. Пилотсыз очу операторы булырга уйлый. Нет вообще никакого опыта. Думаю, что там научусь. Ну, может, игра на приставке? Запускать дроны, там, играть на приставке с компьютером, да, дружу. Да, просто инструкторы говорят, что те, кто играет на приставке, тем удобнее. Ну да, значит, мне получится.
Ринат Башкортстаннан, Татарстаннан очраклыгына китми, бездә барысы да алдан уйланган ди. Из-за того, что здесь все быстро и проще оформляется. За один день буквально все оформили, медкомиссию прошел в этот же день. То есть в 9 утра открылся этот Батыр-центр, и уже к 12, к 12:30 я уже был свободен. Потом только ждал решения, и все. Со своей стороны я чувствую, что я заключаю контракт, я с определенной миссией иду туда, чтобы это дойти до конца. Һәр сугышчының үз мотивациясе. Николай Новиков Түбән Визовойдан дошманның пилотсыз ұшу аппаратын күргәч, контракт төзергә карар кылган. Увидел, так сказать, летающего вещи, которые вот нехорошие. Ну, вот так вот получилось, что пошел и подписал. Бүген аралашкан беркемнең дә сугышчан тәҗрибәсе юк. Уралдан килгән егетләрдән башка, аларның тәҗрибәсе барысына да җитәрлек. Вагнер шәхси хәрби компаниясе белән алар Бахмут солидарны алган. Һәрберсенең берничә медале бар. Влад Сулейманов тәҗрибә булмау ул кадәр куркыныч түгел ди. Никакие умения, ни знания там, ну, это 20% успеха всего. Все остальное зависит, как порешают ребята сверху. То есть Бог. Будучи там, я понял одну простую вещь, что если мы их там сегодня не остановим, завтра они придут в наш дом. И это однозначно. Они не остановятся, это по-любому. Поэтому, ну, наверное, пора людям все-таки проснуться уже и понять, что война-то она на пороге. И это действительно война, это не специальная операция, как говорится. Поэтому, ну и молиться. Молиться за тех ребят, кто сегодня там отстаивает интересы России, интересы каждой семьи. Алар контрактны Татарстанда төзегәннәр, чөнки моннан махсус хәрби операциягә китү җайлырак. Моңа өстәп хәрби кием, аптечка, йокы капчыгы һәм коврик бирәләр. Ничего, пожелаю. Чтоб тоже ехали, не боялись. Кто пойдут, дети, что ли? У меня сын пойдет, что ли, 13-летний. С нормальным настроением ухожу. И желаю всем вернуться живыми, здоровыми. Чтобы все вернулись, здоровы, живы. Победа. Победа за нами, как говорится. Чтобы было больше людского в жизни. А там, чтобы было побыстрее все это закончилось, и все люди пришли обратно. Ну, чтобы берегли себя там, на передовой. Ну и все. Всем добра. Гөлназ Җәйлева, Динар Нуртинов, Равил Мукменов, Муслим телевидениесе. 15 июльдә ТНВ телеканалында Җиңү армиясенә кушылу исеме астында 12 сәгатьлек телемарафон узачак. Иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр барачак туры эфирга дистәләгән кунак киләчәк. Алар контракт нигезендә хезмәт итү һәм ярдәм чаралары турында сөйләячәк. Телемарафон кысаларында безнең геройлар циклыннан фильмнар, махсус хәрби операция зонасыннан корреспондентлар әзерләгән сюжетлар күрсәтеләчәк. Махсус хәрби операциядә катнашучыларның гаиләләре, Россия геройлары, Татарстан батальоннарындагы хәрбиләр, волонтерлар үз тарихлары белән бүлешер дип көтелә. Җиңү армиясенә кушыл телемарафонының трансляциясе ТНВның ВКонтакте социаль челтәрендәге рәсми төркемендә һәм tnv.ru сайтында да барачак. Исегезгә төшерәбез, 31 июльгә кадәр оборона министрлыгы белән контракт төзүче Татарстан егетләре 1 500 000 сумга кадәр түләү алачак. 4 июльдән Урман иле ел һәм сәламәтләндерү лагерының икенче сменасы эшли башлады. Бу сменада 60 бала ял итә. Алар белән эшләргә җирлегебезгә студентлар һәм яшь педагоглар кайтты. Теманы Гөлназ Җәлилова дәвам итә. Урман иле ял һәм сәламәтләндерү лагерының икенче сменасында балалар алдынгылар хәрәкәте эшчәнлеге белән якыннан таныша. Җәй республика үзәге оештырган чараларда катнаша. Алар белән 7 әйдәман эшли. Айсылу Авзалова Муслим гимназиясын узган ел тәмамлаган. Булачак юрист. Балалар белән бик яратып эшли. Мин бик балалар белән эшләргә яратам. 3нче елны килгәч тә балаларны яратып калган идем. Бу елны да чакырдылар, сразу килдек. Рәхәт иттереп яшибез. Безнең булай аялда старший вожатыйбыз бар программаны уйлап куйды инде. Без һәр кич җыелып, шул программаны уңайлырак иттереп, погодный условияларга уңайлырак иттереп ясап үткәрәбез инде бәйрәмне. Рошан Нематуллин Казан дәүләт мәдәният институтында белем ала. Продюсер булырга тели. Каникул вакытында балалар белән эшләп үзенең эш тәҗрибәсен арттырырга булган. Бу лагерьга мине балалар белән эшләү, балаларны ярату
алып келгәндер дип уйлыйм, чөнки мин инде монда икенче мәртәбә эшлим. Чынлап та монда быелгысы көндә бүтән елларга карай капиталь ремонт үткәрелгән. Бу инде безнең өчен бик мөһим, балалар өчен дә бик мөһим, аларның яллары өчен бик мөһим. Монда балалар өчен барлык шартлар да тудырылган. Вожатыйлар, гомумән коллектив өчен bütün шартлар да бар эшләр өчен. Лагерьда балалар инде бер атнадан артык ял итә. Уртак эшләр вакытында аларның яшеренеп яткан талантлары ачыла. Күпләре яңа дуслар табарга өлгергән. Яңа дуслар, яңа кешеләр, һәр көн яңа. Яңа әйберләр чыктылар, уйнар. Кешеләр белән приятно, кичләр, кинолар карыйбыз. Кызык мероприятиялардан әле менә День Нептуна бер көнне генә булды. Сусибештек. Кызу погода иде. Кичә точь дигән уен булды. Мне очень тут весело, у меня тут есть друзья. Мне тут все нравится. Тут все время что-то проводят, все время все интересно. Все время, каждый день какие-то мероприятия. Мне все тут нравится. Тут очень весело. Мы играем каждый день в футбол, каждый день мероприятия. Мы с друзьями ходим на площадке на футбол, на баскетбол, на волейбол. Еще каждый день дискотека. Я впервые сюда приехал. У меня сестра отдыхает тут. Еще бы приехала? Да, конечно. Тут очень весело. Без барган көнне дә Мөслим туган якны өйрәнү музее хезмәткәрләре балаларга киносайга техникасында кичкенә картина ясарга өйрәттеләр. Үзләре белән bütün кирәкле әйберләрне дә алып килгәннәр. Мөслим балалар сәнгать мәктәбе укытучылары, мәктәптән тыш эшләр үзәге хезмәткәрләре дә балаларның ялын кызыклы һәм файдалы итү өчен көч куя. Балаларның ялын имин итү өчен медицина бүлмәсе эшли. Ашханәдә 5 тапкыр ашату оештырылган. Алда балаларны тагын да кызыклырак чаралар көтә. Заманча уен форматлары, квестлар, спорт чаралары да планлаштырылган. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Симәк борынгы авыллар исәбенә керә, авылга нигез 17нче гасыр ахырында салынган. Кешеләрдән саналган Алга колхозы таралуына да байтак еллар узган. Авылда 35 ел сабантуй булмаган. Симәк авылының данлы үткәнен яңартып, авылга ян биреп, узган атнада биредә сабантуй гөрләде. Анда безнең коллегаларыбыз да катнашты. Симәк авылы халкы инде моннан берничә ел элек авыл көнен яки сабантуй бәйрәмен үткәрү хыялы белән яши башлаган. Быел алар хыялларын тормышка ашырдылар. Сабантуйы чыннан да бик зур һәм күләмле итеп оештырылган иде. Авыл халкының бу бәйрәмне сагынуы, читтә яшәүчеләрнең дә бәйрәмгә ашкынып кайтуы урамнардан ук күренә. Бу инде элек-электән Симәк авылының җыен үткәрә торган сабантуй урыны халык ярдәме белән шушы торгызылды. Bütün эшләрне оештыру өчен авыл халкы эшләде. Авыл халкы акча җыеп, матди ярдәм күрсәтеп, үзләренең көче белән шушындый мәйданны торгыздылар. 35 ел булганы юк иде авылда. Бу бәйрәмнең без инде авыл халкына зур рәхмәтле, читтә яшәүчеләр дә. Сабантуй бәйрәме борынгы гадәтләр буенча бәйрәмләме күтәрү белән башланып китте. Әлеге мәртәбәле вазифаны Симәк авылының тырыш, авыл өчен янып йөрүчеләрнең берсе, бәйрәмне оештыруда ут янып йөрүче Фуат Касыймов башкарды. Симәк мәчете имамы Мансур хәзрәт хәйр фатихасын бирде. Алып баручы Рәмзия Акмалова бәйрәм чарасын оештыруда катнашкан, ярдәм кулын сузган бик күп гаиләләрне һәм авылдашларының исемнәрен атабыз да. Аларга авылдашлар исеменнән рәхмәт сүзләрен җиткерде. Симәк авылы сабантуйын хөрмәтләп бәйрәмгә район башлыгы урынбасары Ахмаджанов та килгән иде. Кемнең кулы кергән шушындый уңайлы урын ясауга һәм шушы бәйрәмне үткәрергә без инде шиксез рәхмәт сүзләр җиткерәбез. Киләчәктә дә менә шундый тату, бердәм дусларны, туганнарны берләштерә торган авыл булып яшәргә язсын. Авыл җирлеге башлыгы Рифат Садретдинов та авылдашларына сәламләү сүзләрен җиткерде. Хөрмәтле кунакларыбыз, сезне барыгыз да менә шушы бәйрәмгә килгәнегез өчен, катнашканыгыз белән чын күңелдән тәбрик итәм. Бәйрәм чарасында 80 яшьне узган авылның тормышын ямьләп, үзләренең акыллы киңәш тәкъдимнәре белән ярдәм итүче 2 дистәгә якын ак әбиләр һәм бабайларга истәлек бүләкләре тапшырылды. Симәк авылы сабантуйы районныкыннан да уздырды дисәк тә ялгыш булмас. Бәйрәм бүләкләре дә бик саллы иде. Мин шушы җирлектә туып үскән, күрше Тырыш авылыннан, яшәвем Казанда. Быел сабантуй күрелмәгәч, без Симәк авылына бик куанып килдек. Аллага шөкер, барсы да матур, кунаклар күп, бик күңелле, бик ямьле, бик зур рәхмәт Симәк авыл халкына. Бүгенге бәйрәмгә мин бик теләп катнашам да, килдек. Без инде семьябыз белән килдек. Симәкнең инде менә бу урында сабантуй үтмәгәне инде 30 ничә ел диләр, әйтеп битләр бит.
Менә күренеп тора, шушы авылда нинди тырыш, хезмәт сөючән кешеләр яшәгәне. Кыска гына вакыт эчендә шушындый сабан туе урынын ясап кую инде бу бик күркәм әйбер. Көндезге бірде башланган бәйрәм кояш уфык кавышкачта дәвам итте. Авыл халкы да, кайткан кунаклар да мотор ял иттеләр бу көнне. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Узган атнада медицина хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Ык буенда узган медиклар сабан туенда район башлыгы да катнашты. Бәйрәм чарасы кояшлык ял зонасының татар йорты хатасында узды. Әлеге игелекле хезмәт ияләрен тәбрикләргә район җитәкчелеге дә килде. Сез безнең геройларыбыз, сез безнең хөрмәт итәргән иң якын кешеләребез, бик зур рәхмәт сезгә. Район үзе хастаханәсе баштабы Дамир Сөләйманов барлык хезмәткәрләрне сәламләп, рәхмәт сүзләрен җиткерде. Һәр кемгә уңышлар теләде. Действительно, система здравоохранения нашего района за последние годы она скакнула на несколько ступеней выше. Выросли уровни и заработных плат наших сотрудников. Процент укомплектованности с медицинскими специалистами, врачами тоже выше среднереспубликанского показателя. Сәламәтлек саклау тармагында тырыш хезмәт куючы, мотор хезмәт күрсәткечләренә ирешкән хезмәткәрләргә мәртәбәле бүләкләр дә бирелде. Бер төркем табиблар, шәфкать туташлары, санитаркалар һәм белгечләр район башлыгының рәхмәт хаты һәм мактау грамотасы, Мөслим районы үзәк хастаханәсенең мактау грамотасы һәм рәхмәт хатларына ия булдылар. Бәйрәм чарасына лаеклы ялдагы ветераннар да чакырылган иде. Өлкәннәр дә яшь коллегалары белән бергә бик теләп аралаштылар, ял иттеләр. Больницада эшли башладым, мин медучилищене бетергәч, фельдшер булып скорыйда. Аннарсын эшләп отработать иткәч киттем мединститутка. Аны бетереп кайткач тагы шушында эшләдем. Гомер буе үзебездә инде. Үзебезнең больницада ул елларда эшләгән кызларның барсында сагынам. Алар бик тырыш ие, алар үзләре тыйнак ие. Бер кашанда кешегә дигән җан көчләрен жәлләмәделәр. Бәйрәм чарасы матур җырлар, дәртле биюләр белән үрелеп барды. Сәламәтлек саклау тармагында хезмәт куючылар тырышып хезмәт итү белән бергә матур итеп ялда итә беләләр. Алар бик теләп төрле уеннарда кызыклы бәйгеләрдә катнаштылар, күңел ачтылар, җырладылар, бийделәр. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Авыл кешесе гадәттә йорт янындагы бакчасында күпләп бәрәңге үстерә, аны терлек кошкырт симертү өчен тота. Хәзер исә эре мал тотучы да, күпләп кошкырт асраучы да елдан-ел кими. Әллә никадәр бәрәңге үстерүнең дә хаҗәте юк кебек, сата башласаң эшсез. Ә менә Мөслимдә яшәүче Зөһрә һәм Альфис Разыевлар бәрәңге урынына җиләк үстерергә карар кылган. Шул хакта тулырак алдагы сюжетта. Зөһрә һәм Альфис Разиевлар җиләкне 4нче елын үстерә. Бәрәңге бакчасы моның өчен бик кулай дип саныйлар алар. Кояш та, җил дә җитәрлек бирде. Җире дә уңдырышлы булган. Кышта мин җиләкне инде Шаллыдан бер 20 төп сатып алып кайттым да инде. Гигантелла дигән сорт инде бу. Бәләкәй бакчада гына үрчеттем инде. Яңадан соң үрчегәч олы бакчага да утыртып карайсым килде инде. И олы бакчага да бик күп итеп утырттым да, шуннан китте инде үсеп. И тагы кызыгып, тагы шулай ниттем инде, суздым инде бәрәңге бакчасына инде. Ауру хәлсез үсемлекләрне төпләп торалар, әмма аурулардан бернәрсә дә сипкәннәре юк. Химик препаратлар кулланмыйлар. Ашламага килгәндә инде мал тизәген ашытып, шулай итеп сибәбез инде. Лейка белән бер установка бар. Лейка белән сибәләр, балалар шулай лейка белән сибеп йөриләр инде. Яз көне ашларга кирәк инде. Яз көне ашлайм җиләкләрне. Берничә рәт арасында сарымсаклар да күренә. Аны корткышлардан, гөмбә авыруларыннан саклау өчен эксперимент рәвешендә утыртканнар. Кошлар зыян китермәсен өчен карашкылар куйгалыйлар. Җәйге эсселәрдә җиләкләрне сугаралар. Үрчетү өчен үсентеләрне Зөһрә Разиева үзе әзерли. Үрчетү өчен инде мыекны җибәрәбез инде, шул мыектан үсентегә әйләнә бит инде беренче үсенте. Ана шунысын алып утыртырга кирәк инде. Ана шул үсентедән соң тагын кабат киткән, ужаның әйбәт булмай инде. Ана шул беренче үсентесе әйбәт була инде, үрчетеп җибәрер өчен инде. Баллы һәм сусыл җиләк үстерүнең сире яхшылап сугаруда һәм кояш белән җилнең җитәрлек булуында икән. Уңышны 2 көн саен җыеп торалар. Шул рәвешле ай буена күңелле мәшәкатьләр белән яши гаилә. Алдагы елларда башка төрле сортларны да сынап карарга уйлыйлар. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, Мирим Авзалова сезнең белән саубуллашам, сезне тапшуларыбыз көтә. Бездән аерылмагыз.